Яңа ғасыр каналында халқыбызның яратқан тапшыруы Жырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Жырлыйк әле. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Яңа ғасыр телеканалы эфирында Жырлыйк әле тапшыруы! Әссәламу алейкум, җырга моңга гашык татар халкы. Без Илнур һәм Динә Закировлар сезне сәламләргә шатбыз. Һәр елны җәйнең беренче көнендә халыкара дәрәҗәдәге бәйрәм балаларны яклау көне билгеләнеп үтелә. Балалар өчен бу бик көтеп алынган бәйрәм, чөнки ул үзе белән җылылыкны гына түгел, иң көтеп алынган җәйге ялларны, каникулларны алып килә. Шулай бит. Алкышлап алыйк әле. Шул форсаттан бездә кунакта Шаян ТВ каналы үзе. Шаян ТВ каналы 2018 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән Шаян ТВ телеканалы тәүге тапкыр эфирга чыкты. Шаян ТВ каналының төп максаты татар телен популярлаштыру. Мультфильмнар, фәнни популяр фильмнар, фикерләүне үстерергә ярдәм итүче тапшырулар аша балаларда татар телен өйрәнүгә кызыксыну уяту. Шаян ТВ каналы заман белән бергә атлый һәм аны 15 миллионнан артык тамашачы карый. 15 миллион аз түгел, шуңа күрә безнең алкышларыбыз да 15 миллионлык булсын. Хәзер уеныбызның төп катнашучылары белән танышыр вакыт килеп җиткәндер. Беренче уенчыбыз Рөстәм Хусаинов. Икенче уенчыбыз Мәрьям Заббарова. Өченче уенчыбыз Кәрим Галиев. Хөрмәтле тамашачылар, күреп торасыздыр инде. Безнең уенчыларыбызга көч, дәрт бирер өчен студиябызга аларның дуслары Шаяннар килделәр. Һәм сәламләү өчен сүзне төп Шаяннарга бирәсебез килә. Наилә Закирова белән Мәликә Хайрулла. Хәерле көн, исәнмесез? Без монда килүебезгә бик шатбыз. Шулай җылы каршы алганыгыз өчен зур рәхмәт. Чыннан да безнең телеканалыбыз, безнең Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән ачылды. Моның өчен без аңа бик рәхмәтле. Инде 5 ел без герләп эшлибез. Тапшыруларыбыз чыгып тора. Без тапшыруларны тәрҗемә дә итәбез. Матур-матур мультфильмнарны да бездә карый аласыз. Шулай ук бездә 20дән артык үзебез чыгарган эксклюзив, матур, ямлы, җырлы, моңлы, спортив күп тапшырулар бар. Аларның барысында безнең телеканалыбызда, безнең социаль челтәрләребездә карагыз. Әлбәттә, безнең Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халык вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү комиссиясе, мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә чыгарылган проектларыбыз бик күп. Аларга да без ярдәм өчен бик рәхмәтле. Бу проектлар бик зур популярлык казана. Һәм шундый проектларның берсе ул әле татар сүзе дә, безнең шундый махсус проектларыбыз да бар. Татар сүзе ул халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе. Шулай итеп, гөрләп, бергәләшеп эшлибез. Безнең матур балаларыбызны, блогерларыбызны, журналистларны үстерәбез. Һәм музыкаль проектлар турында без музыкаль тапшырда. Безнең матур Наилә сөйләп китәр. Рәхмәт инде Мәликә. Музыкаль редакторыбыз Наилә Закирова. Хәерле көннәр. Безнең инде хәзер бик күп музыкаль тапшыруларда, музыкаль проектлар бар. Менә комиссия ярдәмендә Мәликә әйткәнчә, безнең иң шундый матур бәйгеләрдә ул балачак җыры. Әлбәттә, ул бик үзенчәлекле, чөнки анда балалар өчен яңа җырлар туа. Хәзер инде безнең 20 яңа җыр бар. Аллага шөкер, хәзер инде 5нче ел үткәрәбез, тагын 5 җыр өстәләчәк дигән сүз инде улаймы. Һәм әлеге җырларны бөтен балалар куллана ала, җырлый алалар. Безнең социаль челтәрләрдә бар, ачык Ачык форматта. Ачык форматта бөтенесе дә куллана ала аны, Аллага шөкер. Һәм безнең нота дәфтәрләребез дә бар. Алар бөтен Татарстан мәктәпләренә таратылган һәм бөтен укытучылар, балалар аларны куллана ала. Һәм әлбәттә безнең Сейлән фестивале бар. Анысы инде җырчылар өчен
балалар өчен һәм әлеге менә басып торучы балалар ул фестивальнең җиңүчеләре һәм бүгенге уенда бик матур үзләрен күрсәтәчәкләр. Аларга уңышлар. Уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт Бик сезләргә. зур рәхмәт. Монда басып торучы бала мин дә бит әле сезнең арада үсәм. Мин дә бит әле Шаян ТВның бер вәкиле. Белгәнегезчә инде безнең тапшыруыбыз уен форматында бара, шулай бит. Шулай итеп уенның шартлары белән дә якыннанрак танышып китик. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем, һәм инде биремгә дөрес җавап биргән уенчы әлбәттә инде бездән 10 балл ала. Димәк, уенның һәр өлешендә без 30 балл уйнатабыз. Тапшыруыбызның беренче өлеше тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның баянчылары сезгә бер көйдән өзек уйныйлар. Сез игътибар белән аны тыңлап, инде отып алып, җавабыгыз әзер булгачтын, уен кораллары ярдәмендә җавабыгызның әзерлеген күрсәтеп, безгә яңгыратырга тиеш буласыз. Аңлашылдымы? Әйе. Башлыйбызмы? Уен коралларында да бер уйнап карагыз инде, әйдәгез, шалтыратып карагыз. Әзерме? Шаяннар, сез кайда? Музыкантлар уйнарга ашкынып торалар. Безгә ярдәмгә бүген халкыбыз тарафыннан инде яратылып өлгергән үз эшләренең шын профессионаллары килделәр. Баянда Татарстанның ат казанган артисты Айнур Муратов. Шулай ук баянда Татарстанның ат казанган артисты Булат Шәрипов. Тапшыруыбызның алыштыргысыз гитар остасы Марсель Шамсетдинов. Бәрмә уен коралларында моңлы итеп уйный белүче музыкантыбыз Тимур Хайретдинов. Музыкантларыбыз белән таныштык. Уенчыларыбыз сез әзерме? Әзер. Шаяннар, сез кайда? Шулай итеп әйдәгез, бергәләп беренче турны башлыйбыз. Җырлыйк әле. Игътибар, беренче өлеш, беренче бирем. Баянчыларга сүз. Монда көрәш бара. Рөстәм, әйдәле. Бу безнең яраткан җырыбыз су буйлап. Дөрес, әлбәттә, су буйлап. Һәм инде без Рөстәмебезгә 10 балл тапшырабыз да, су буйлап җырын бергәләп җырлап үтәбез.
Искиткеч жыр. Искиткеч моңлы матур жырыбыз. Минем сәлам әйтәсем килә башлады бит әле. Кемгә Динә? Хәтерлисезме, берничә ел элек безнең бәләкәй кызчыгыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова әлеге жырны беренче каналдан «Голос» телепроектында жырлап бөтен дөньяга танытты. Сәйдә, без сиңа зур сәламнар юллыйбыз җырлыйк әле экраннарыннан. Бу безнең Шаян ТВ баласы бит инде, үзебезнең татар кызчыгыбыз. Инде алга таба да сиңа уңышлар телибез. Синең өчен горурланабыз. Инде алдагы тормышыңда да үрләргә менергә язсын иде. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Уенчылар алга таба киттек? Әйе. Әйдәгез. Бу сандугач күгәрчен җыры. Дөрес, сандугач күгәрчен җыры. Әйдәгез, бергәләп җырлап үтик шушы матур татар халык җырын. Сары сандугачты дайыр тен ишеге дайыр. Сары сандугачты дайыр тен ишеге дайыр. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек ондайым. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек ондайым. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. Күрер күзгә шибәр түгел, әллә нигә яратам. Күрер күзгә шибәр түгел, әллә нигә яратам. Сандугач күгәрчен гөлләр үскән күрәмәсең. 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 Афарин, афарин. Шулай иттереп инде без Мәрьямебезгә дә 10 балл өстибез. Сынатмадыгыз. Җавап та кайтара беләләр һәм инде 3нче биремгә дә күчә беләләр. Әйдәгез әле 3нче биремне карыйк әле. Тыңлыйк әле. Рөстәм? Так, бу безнең гармончы булсын ярын. Менә Дөрес, әлбәттә, гармончы булсын ярын. Кәрим, баяныңны кулга ал гармуныңны. Әйдәгез әле бергәләп шушы матур җырны да башкарып үтик. Ey dostayım sina eydem, garmonşa bulsun yarın. Garmonşa
Дөрес. Һәм инде әлбәттә без 10 балл тапшырып үтәбез. Инде безнең беренче турыбыз ахырына якынлашты. Нәтиҗәләр ясар вакыт та килеп җиткәндер. Рөстәм безнең 20 балл иясе. Мәрьямебез 10 балл иясе. Һәм инде безнең Кәримебез алкышлар иясе. Әлегә. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына таныту мөмкинлеге бирә. Һәм әлеге мөмкинлек инде безнең беренче уенчыбыз Рөстәм Хусайновка килеп җитте. Рөстәм белән якыннанрак танышыр өчен сүзне шаян дусты Әмир Исрафиловка бирәсебез килә. Исәнмесез, мин Рөстәм турында сөйлим. Рөстәмгә 14 яшь, ул Казан шәһәренең 180-нче гимназиясендә һәм 21-нче музыка мәктәбендә 7-нче сыйныфта укый. Рөстәм бик сәләтле, бик моңлы егет. Аның репертуарында татарча, русча, французча, итальянча җырлары бар. Аның өчен кумирлар ул Илһам абый Шакиров, Салават Фатхетдинов, Филус Кахиров. Рөстәм бик күп бәйгеләр җиңүче Гран-при иясе, мәсәлән, Созвездие йолдызлык, Сәйлән телевизион фестивале җиңүчесе, Татар озаны 2023, Татар сүзе 2024. Тагын 2022 елда Рөстәм Минихановның стипендиясенә лаек булды. Ә инде иҗаттан тыш ул мәктәптә дә бик яхшы укый, гел бишләргә. Олимпиадаларда катнаша һәм яхшы урыннар ала. Без Рөстәм белән Шаян ТВ каналында таныштык һәм Шаян ТВ каналы Рөстәмгә татар җырына беренче адымнар ясарга ярдәм итте. Шуның өчен яраткан каналыбызга зур рәхмәт белдерәбез. Ә бүгенге уенда мин Рөстәмгә уңышлар телим. Рәхмәт. Әмир, син дә бит безгә бик таныш. Татар сүзендә замана баласы шигырен син сөйләдеңме? Әйе, мин сөйләдем. Әйдә әле җырлыйк әле сәхнәсеннән дә әлеге шигырьне яңгыратып уз әле. Әйдәгез. Замана баласы дибез. Кем соң ул? Нинди була? Бездә ул менә мондыйрак. Таныш бул, тыңлап кара. Өсте башы пөхтә аның. Игътибарлы карашы, йөзе якты, сүзе татлы. Бу замана баласы. Килә аның бар фәннән дә төпле белем аласы. Күп укый ул, күп белә. Бу замана баласы. Чит телләрне өйрәнергә вакыт кайдан табасы? Ә ул таба, барын ала. Бу замана баласы. Белергә тели иленең үткәнен, бүгенгесен, тырыша ул киләчәктә чын хуҗа булыр өчен. Гимназия, колледжларда килә белем аласы. Зур белемгә омтылучы. Ул замана баласы. Юк аңа эшнең авыры, яманы, аламасы. Һәр эшкә дә кулы ята. Бу замана баласы. Бу сезгә безнең хәлләрнең кызыгы, яңалары. Үсә бездә әнә шундый замана балалары. Һәм инде монда әлбәттә Шаян ТВ белән берлектә замана балалары килгән. Рәхмәт, Әмир. Рөстәм, синең турында күп нәрсә белдек инде. Сәхнә сине көтә. Синең куллар мине сөйә-сөйә, бишекләргә солган утлару, соңгы телемнәрен миңа биреп, үзе коры калган кулару, соңгы телемнәрен миңа
Pişip solukan narda üşür Seyellenip bitken kullarım Сигез яшьле кызлар кулынада Алыштырма мәнегей кулайна Шул кулларны белән тагы бер кат Рөстәм Хөсәйнов. Әни, үш кенә хәрефтән торса да нинди кадерле сүз бит ул безнең өчен. Төн йокларын йокламый баккан, ак биләүгә биләгән, күпме җан җылысын бүләк иткән. Әнкәйләребезгә күпме мәдхия җырлар җырласак та, хәтта алларында баш иеп торсак та аз булыр сыман. Татар халкында бер әйтем бар бит. Суга бата башлаган бабай да әнием дип кычкырган дип. Бишектән алып кешене ана мәхәббәте җылыта. Ничә яшь булуга карамастан ул җылылык һәрберебезгә кирәк. Рөстәм, әлеге җырны сайлавың өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде әнкәйләргә шуннан да мәдхия буларак яңгырасын иде бу җыр кадерләрен белик. Бик зур рәхмәт сиңа. Һәм инде без беренче турыбызга да нәтиҗә ясар вакыт килеп җиткәндер. Игътибар итик әле, Рөстәмебездә безнең 30 балл. Мәрьям 10 балл иясе. Кәримдә инде әлбәттә алкышлар, көчлерәк алкышлар. Алкышларны җыеп кайтып китергә җыенма син, Кәрим. Гармуныңны ныграк тот. Чөнки без икенче өлешебезгә күчәбез. Җырлый әле. Бу өлешне без уйла әле дип йөртәбез. Экранга аерым бер җырдан сүз тезмәләре чыга. Уенчылар уйлап бу сүзләрнең нинди җырдан икәнен әйтеп бирергә тиеш булалар. Җавап табылмаган чиратта инде без тагын сүзләрне ачабыз. Һәм беренче булып җырның исемен әйтеп биргән уенчыга без 10 балл тапшырып үтәбез. Икенче өлеш, беренче бирем. Игътибар экранга. Бер кыз. Кәрим Кәрим уянды. уянды. Җырлыйм әнием турында. Дөрес, әлбәттә. Һәм инде бу җырны да бергәләп башкарып үтик.
Ниһаят, без Кәримебезгә дә үзебездән 10 балл тапшырабыз. Инур, сен сездеңме, балалар бу җырны дәртле итеп, матур итеп теге якка карап җырладылар. Ни өчен дисеңме? Чөнки әниләре утыра. Әйе, шуннан да. Зөлфирә Заппарова, Гайша Галиева, Хамида Әлфинә Хусаинова. Рәхмәт сезгә, әниләр, безнең студияга килгәнегез өчен. Уенчыларыбыз уеныбызны дәвам итәбез. Игътибар экранга. Икенче бирем. Мәрия. Миңа калса, бу Салих Сәйдәшевнең Зәңгәр күл җыры. Композиторын да белә бит ул бала. Дөрес, Әфәрин, әлбәттә, Мәрия. Фәрин, дөрес. Гамир Насри, Салих Сәйдәшев, Зәңгәр күл. Зәңгәр күл бик матур күл тирәсе, камышлы, аның белән без әле бик быел таныштык. Аның белән без әле бик быел таныштык. Күлнең зәңгәр сулары чәчрәтеп уйныйбыз, шундый рәхәт күңелле уйнап һич туймыйбыз, шундый рәхәт күңелле уйнап һич туймыйбыз. Үзәбез кошлашса, таш белән чумабыз, елмая да кояш, без ярга чыгабыз. Елмая да кояш, без ярга чыгабыз. Елмая да кояш, без ярга Мәрияме безгә дә инде без үзебездән 10 балл истибез. Һәм инде Үрнәк җыр. игътибар экранга. 3нче бирем. Рөстәм беренче, Рөстәмне Рөстәмне ишеттем. беренче ишеттек. Рөстәм нинди җыр? Бу инде безнең әйлән-бәйлән җыры бугай. Роберт Бугай түгел. Миңнуллин, Роберт Фуат Миңнуллин. Әбүбәкер, әйлән, бәйлән, әлбәттә. Безгә кушылыгыз, без шатлык таратабыз. Тирә-якны яңгыратып, җырларга яратабыз. Әйлән, бәйлән, әйлән,
Тапшырдыгыз, балалар. Һәм инде без 10 бал тапшырып үтәбез. Әлеге тапшыруга бу җырны алыр алдыннан мин редактор буларак Фуат абый Абубәкировка шалтыраттым. Фуат абый җырның тарихы белән бүлеш әле безнең белән дип. Фуат абый гадәттенчә бик гади гына кеше бит инде ул. Бу җыр бик җиңел язылды динәди. Роберт Миннуллин тарафыннан да бик яратып кабул ителде. Һәм инде элек-электән әйлән-бәйлән дигән ансамбль бар иде. Хәтерләсәгез, бу ансамбль әлеге җырны җырлап инде исемен дә үзенә алган. Һәм бу җыр гасырдан гасырга бездән соң да яшәсен иде дигән теләктә, чөнки чыннан да чын балалар җыры бу. Бу тапшыруда бик матур җырлар яңгырый, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Истә кала торган тапшыру булсын. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына таныту мөмкинлеге бирә. Хәзер инде бу мөмкинлек безнең Мәрьям безгә дә килеп җитте, шулай бит? Мәрьям белән безне якыннанрак таныштыру өчен сүзне без бирәбез. Мәрьям белән якыннанрак танышу өчен сүзне дусты Шаян Илдар Гениятовка бирәбез. Рәхмәт бик зур. Исәнмесез? Мин Мәрьям турында сөйлим. Мәрьямгә 12 яшь, ул Казан шәһәренең 116-нчы лицейында һәм Чайковский исемендәге 1-нче музыкаль мәктәбендә белем ала. Без аның белән Шаян ТВ каналы аркылы таныш. Ул инде 4 ел Шаян география тапшыруын алып бара. Мәрьям мин белгәнчә, Мәрьям кичкенәдән үк җырга һәм музыкага гашыйк. Аңа күбрәк салмак, моңлы җырларны җырлау якынрак дип әйтим инде. Ул Сәйлән җыр фестивале лауреаты, Балаша җыры бәйгесендә җиңгән җыр Әнием Газиз кешем тамашачыларга җиткерде. Сөембикә вокаль ансамбле солисты, бик сәләтле, ул әле фортепиано белән гитарада да уйный, Пуш балалар өчен театраль студиясендә дә бик яратып шөгыльләнә. Олимпиадаларда менә 2023 елда татар теле буенча ул республика олимпиадасының призеры. Һәм киләчәктә дә аңа зурдан-зур уңышлар теләп калам. Мәрьям, ничек өлгерәсең син буларга? Без Мәрьямне кичкенә чагыннан инде балалар бакчасыннан беләбез. Ул инде чыннан да бик җитез кыз иде һәм инде киләчәктә дә зурдан-зур уңышлар теләп сине сәхнәгә дәшеп калабыз. Мәрьям, музыкаль күчтәнәшеңне безгә дә тәкъдим ит әле. Irten kızsal nurga kumela
шугай сайрасын тургай туган илнең тыныч күгендә туган илнең тыныч күгендә Мәриям Заббарова. Мәриям, сиңа киләчәктә дә уңышлар теләп, зур-зур сәхнәләрдә йолдыз булуыңны көтеп калабыз. Еллар үткәчтән шушы тапшыруны караганда, мин дә шундый булганмын икән дип искә алырлык булсын. Рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Һәм инде без сиңа 10 балл истибез. Нәтиҗәдә Рөстәм Хусаинов 40 балл. Мәриям 30 балл. Кәрим Галиев 10 балл һәм көчле алкышлар. Һәм инде сезнең көчле алкышларыгыз астында без уеныбызның 3нче өлешенә дә күчәбез. Җырлыйк әле. Бу бәйгедә без һәр җырчы уенчыларыбызга махсус аудио бирем әзерләдек. Сез без куйган аудио язманы тыңлап, бу җырны кем башкара һәм нинди җыр икәнен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Бер уенчы, бер сорау. Игътибар белән тыңлагыз да, җавабыгызны без әйткәчтән бирерсез, яме? Аңладыгызмы? Беренче бирем безнең Рөстәмебезгә. Рөстәм игътибар белән тыңлап, җавап бирер. Җавабың бармы? Бу инде безнең легендар шәхесебез. Моны белмәгән татар кеше түгел ул. Мин уйлавымча. Сөйләшүдә Бу беләм. урында инде әлбәттә кул чабырга кирәктер. Дөрес әйтә ул. Бу инде безнең легендар шәхесебез Әлфия Абзалова. Дөрес. Дөрес. Рөстәмгә 10 балл истигәле, дуслар. Җырның исеме ничек булды, Рөстәм? Күбәләк. Булды, дөрес. Күбәләк. Әлфия Абзалова. Мәриям, сиңа да бер сорау әзерләдек. Игътибар белән тыңла әле. Сызыдырып гармон уйныйларын аласа авылында. Сызыдырып гармон уйныйларын аласа авылында. Йөрәгемә утлар ясың янам мин ялкынында. Мәриям, җавап бармы? Әйе, бу шулай ук безнең легендар шәхесләре, безнең җырчыларыбызның берсе башкаруында, Таһир абый Якупов башкаруында Наласа көе җыры. Әлбәттә. Һәм инде без Мәриямебезгә дә 10 балл истибез. Кәрим, бөтен өмет синдә. Әйдә. Кәрим, башта уйланып торды, аннан искә төшкәч сиенеп куйды, әйт әле. Хәмдүнә Тимергалиева түгелме? Нәкъ шул. Җырның исеме? Җымга. Нәкъ тә шулай. Дөрес, әлбәттә. Хәмдүнә апа Тимергалиева башкаруында җымга җыры. Һәм инде без Кәримебезгә дә үзебездән 10 балл истибез. Хөрмәтле дуслар, Яңа гасыр телеканалы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына таныту мөмкинлеге бирә. Әлеге мөмкинлек 3нче уенчыбыз Кәрим Галиевка килеп иреште. Аның турында якыннанрак танышыр өчен сүзне шаян дусты Зәйнәпкә бирәбез. Исәнмесез, баршагызга да Кәрим турында бик күп сөйләп була. Кыскача, аңа 13 яшь.
Ул Казаныбызның 18-нче гимназиясында һәм 4-нче сәнгать мәктәбендә белем ала. Анда Делица хорында ул солист. Шулай ук Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры сәхнәсендә куелган Борис Годунов, Симвике, Тоска оперларында ул төрле партиялар башкара. Халыкара һәм бөтен Россия фестивальләренең җиңүчесе. Опуш татар балалар театр студиясының шәкерте шулай ук. Шаян белән исә Кәримне Сәйләм фестивале бәйләде. Ул анда 3нче сезонның җиңүчесе. Бүгенге көндә Кәрим Шаян ТВ каналының блогеры. Без аның белән бергә төрле контент төшерәбез социаль челтәрләр өчен. Шулай ук Кәрим белән бергәләп балачак җыры концертларын алып барабыз. Мин аның белән бик горурланам. Аңа киләчәктә дә чынлап та уңышлар телим һәм мин бик шатмын аның белән аралашуыма. Рәхмәт, Зәйнәп. Кәрим, син чыннан да шук бала, без сине күзәтеп барабыз. Уңышларыңа сөенәбез. Инде Җырлый Гали сәхнәсе сине көтеп тора. Dostlarımla dostlarım doğru işler. Dostlarım doğru işler. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerimin. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerimin. Almağaçlar şeşek atamayını 15'lerinde. Almağaçlar şeşek atamayını 15'lerinde. Almağaç şeşeği kübük minim dost işlerimde. Almağaç şeşeği kübük minim dost işlerimde. Urman işlerinde urman kırsam şığalamam indi. Urman işlerinde urman kırsam şığalamam indi. Türlü ağaçta türlü kuşlar sayri tuz almam indi. Türlü ağaçta türlü kuşlar sayri tuz almam indi. Dostlarımla dostlarım bağırlarım. Dostlarımla dostlarım bağırlarım. Yaş ömürler iki kilimi billi kıskadirlerim. Yaş ömürler iki kilimi billi kıskadirlerim. Кәрим Галиев! Ай, утсин Кәрим, әфәрин. Ойынымызға нәтиже ясар вақытларда келіп жеткендір. Біздің ойыншыларымыздың алған балларына көз салайық әлі. Рүстәм, 50 бал иесі. Бірінші орын. Мәриям, 40 бал. Икенші орын. Әмінді Кәрим, 30 бал. Һәм күп алқышлар иесі. Һәм ғұмымен барысына да бірге күшті алқышлар беріп алайық әлі достар. Biz бүгінгі шығарылышыбызны халықара балалар япал күніне бағышладық. Bu балалар біздің келешек бит деген уй кірі. Һәм шул уй көңілге рахатлык бирә. Шаян ТВ каналының эшчәнлеге милләтебез файдасына хезмәт итеп, озын гомерле булуын теләп калабыз.